Өемдә, урамда мин татарча сөйләшәм, шәһәрдә, авылымда мин татарча сөйләшәм, кайда гына булмасам да мин татарча сөйләшәм, хәтта йоклаганда да мин татарча сөйләшәм. Мин сөйлим. Именно так будет «я говорю». А как будет «ты говоришь»? Берем местоимение «син», мы его уже проходили, и преобразуем инфинитив «сөйләргә» в форму личного местоимения единственного числа второго лица. Что получается? Сөйләргә. Син сөйлисең. You speak. Ты говоришь. Сөйләргә. Син сөйлисең. You speak. Ты говоришь. Еще один пример. Ты слушаешь. Син тыңлыйсың. Тыңларга. Син тыңлыйсың. You listen. Ты слушаешь. Тыңларга. Син тыңлыйсың. You listen. Ты слушаешь. Ты читаешь. Син укыйсың. Укырга. Син укыйсың. You read. Ты читаешь. Укырга. Син укыйсың. You read. Ты читаешь. Ты пишешь. Син язасың. Язарга. Син язасың. You write. Ты пишешь. Язарга. Син язасың. You write. Ты пишешь. Ты идешь. Син барасың. Барырга. Син барасың. You walk. Ты идешь. Барырга. Син барасың. You walk. Ты идешь. Хәтта йоклаганда да мин татарча сөйләшәм. А теперь повторим пройденные сегодня фразы. Сөйләргә, син сөйлисең. You speak. Ты говоришь. Сөйләргә, син сөйлисең. You speak. Ты говоришь. Тыңларга, син тыңлыйсың. You listen. Ты слушаешь. Тыңларга, син тыңлыйсың. You listen. Ты слушаешь. Укырга, син укыйсың. You read. Ты читаешь. Укырга, син укыйсың. You read. Ты читаешь. Язарга, син язасың. You write. Ты пишешь. Язарга, син язасың. You write. Ты пишешь. Барырга, син барасың. You walk. Ты идешь. Барырга, син барасың. You walk. Ты идешь. На сегодня все. Учите татарский, полезный и красивый язык. Скоро увидимся. Пока-пока. Өемдә, урамда мин татарча сөйләшәм, шәһәрдә, авылымда мин татарча сөйләшәм, кайда гына булмасам да мин татарча сөйләшәм, хәтта йоклаганда да мин татарча сөйләшәм.